Сәлам, дустым. Сине Гөлфия апа күңелле әлифба дәресләрендә сәламли. Хәрефләр дөньясына сәяхәтебезне дәвам итәбез. Яз башында бик матур бәйрәм халыкара хатын-кызлар көне узды. Син әбиеңне, әниеңне, апаңны, сеңлеңне дә кутлагансыңдыр. Әйе, бу бик матур бәйрәмдә һәрбер кыз чәчәк бәйләмен ярата. Менә минем янәшәмдә дә бик матур чәчәк бар. Ул ләлә чәчәге. Ләлә төрки халыкларының бердәм бизәге дә. Ул Төркиядә, Казакстанда да бик матур бизәк булып йөри. Ә менә Төркиядә ләлә чәчәгенең бәйрәме дә бар. Бүген өйрәнәсе хәрефебез дә ләлә чәчәге кебек. Бик матур хәреф. Бу Л хәрефе. Игътибар ит әле, аның тажы чәчәк тажы, ләлә кебек. Әз генә бөгелеп тә тора. Әйе, әйдәле хәзер Л хәрефен өйрәнгәнче җыр тыңлап китик. Чыгарган багышлап әнисенә, ике бергә җырлык диеп өйрәткән энесенә. Кояш, кояш мәңге балкый, мәңге нур сибә. Кояш гомере телим мин әнием сиңа. Кояш, кояш мәңге балкый, мәңге нур сибә. Кояш гомере телим мин әнием сиңа. Җырны чишмәләр ишеткән, кошлар ötеп алганнар. Сандугачлар һәм тургайлар матур көйгә салганнар. Кояш, кояш мәңге балкый, мәңге нур сибә. Кояш гомере телим мин әнием сиңа. Кояш, кояш мәңге балкый, мәңге нур сибә. Кояш гомере телим мин әнием сиңа. Кушу синдә җырый бергә, яңа матур җыр тусын. Җирләниләр кояштай, озын гомерле булсын. Кояш, кояш мәңге балкый, мәңге нур сибә. Кояш гомере телим мин әнием сиңа. Кояш, кояш мәңге балкый, мәңге нур сибә. Кояш гомере телим мин әнием сиңа. Әнием сиңа. Әнием сиңа. Карагыз, кояш та чыкты. Безнең белән бергә елмая. Менә монда ләлә, лилия чәчәкләре дә үсеп утыра. Хуш ис тарата. Әйдәле, Л хәрефен язуга күчик. Игътибар ит әле, китапта син ләлә чәчәгенә охшаган Л хәрефен күрдең. Ә без аны хәзер гадиерәк языйк әле. Әйе, менә әз генә үй түбәсенә охшаган. Бер сызык өскә менәбез һәм аска төшәбез. Бу басма хәреф. Ә хәзер чәчәк кебек матур тажлы язма хәрефкә күчик. Ыргак, кечкенә генә ыргак беләскә таба менәбез. Һәм яңадан аска төшәбез.
Каралы, тажларын ашкан шешек кебек булды. Ә син Л хәрефенә нинди сүзләр беләсең? Ләк-ләк. Лашын. Лашын бик җитез кыш. Нинди матур кояшлы көн. Кышлар очып йөри. Шешекләрдән хуш ис бөркелә. Булсын яңгыр башланды. Шундый җылы, рәхәт яңгыр. Ә минем кул чатырым да бар. Менә шулай. Нинди җылы яңгыр. Ләйсән яңгыр яуган чакта, ләләләр, лилияләр, хуш ис бөркеп, шатланышып, матур итеп үсәләр. Кошлар да оча, сайрый, лашын, ләк-ләк, тагын бик күпләр. Урманны нурга төреп йөриләр. Сау бул, дустым. Сиңа да матур җылы ләйсән яңгырлар, хуш исле ләлә чәчәкләре телим. Ә хәзер бездән кечкенә генә күчтәнәш, киләсе очрашуларга кадәр. Kızım ey. Kızım. Sen şayrasın. La. Maymun konakka kelgesiga. Qarıyor kelgan. Kızım. Betteş. Нәрсе болған ана? Шәшлері. Екі тұғымды болған. Қызым дейім. Нәрсе болған ана білмейсіз бе? Шешеклерге тиерге ярамый, olmaz. Yok, ben тимедім, мен яңа ғанамында келдім әлі. Сен тимесең де, сенің қызың Зүбейде бір шешек үстіне басты. Табиғатны яратырға керек. Қазір нешлегенде қызыма неш ердем ете алам? Сенің қызың шешекке басып сихірләнген. Өзі де гүлге әуірілді. Айтам бит сихір деп. Қызым. Яра, сен ашыланмайынды. Уақытында аңлатып үлгірмеген біз. Қазір нешлегенде? Мен сеңа жаза бер. Бергіне қызым үшін бүтінісіне дәзір. Айда тезірек. Мене сеңа лимоннар. Тішлеген сойын бір сөз әйтесің. Ярар. Риза. Ну, қызым. Ләлә. -1. Ландыр. Тағын екеуіне қалып бара бірде қазір қызым. Онысына да сөз керек бейді. Лимоны бар, сөзі жоқ. Лимон. Түшлісілікті. Лейсен. Болды, лимонларың оша бітірдім. Қызым! Бұл жол енді сені мен құтқардым. Нәсе болды? Мен гүллерге суғын себеп жүргендім. Қызым, сен ялғыш міне тылсымлы шешекке басқансың. Шуңа көре, сен өзің де гүлге әйләндің. Ә мен сені Л харфінен келіп құтқардым. Қызлар, малайлар, көрдіңіз ме, аңладыңыз ма? Өсімліктерін топтарға, аларны сындырға, жәбірлерге ярамый. Чөнки табиғат ол біздің анабыз. Шулай бит, қызым? Сен ана. Эдеміз шешек отырдық. Eyde.
Әнебіз бек сейінер, әйме? Әйе. Қызым, білесің келсе, мен сенің үшін көпмі лимон ашадым. Міне, сеңа да бар лимон, рахимет, өтен гүлдерін топтамасын деймін, әнем. Әлі тәмін кен ашап бар әлі. Яғни шек, тәмілі ме? Достар, біздің каналға yazылығыз. Лайк қойыңыз. Лайк сөзі де лимон көбек ұлы харфіне башланай ма? Яра сен лимоның аша мен кеттім шешек отырдырға. Яра шешек отырдыр. Әлі мұндай рақат және башым.